Иминлек телим сезгә, хөрмәтле дуслар. Инҗилдә шундый бер вакыйга язылган. Гайсә Әрихәдән шәкертләре һәм күп санлы халык белән чыгып барганда, юл читендә сукыр фәкыйрь Бартимәй, ягъни Тимәй улы теләнеп утыра иде. Насаралы Гайсәнең үтеп баруы хакында ишетеп, ул кычкырып җибәрде: "Давыт улы Гайсә, кызган мине!" Күпләр аның эндәшмәвен таләп иттеләр. Әмма сукыр тагын да күр тавыш белән кычкырды: "Давыт улы, кызган мине!" Гайсә баруыннан тукталып әйтте: "Чакырыгыз аны." "Курыкма, ул сине чакыра", дип сукырны чакырдылар. Бартимәй исә үз киемен салып ташлап, сикереп торды да Гайсә янына йөгереп килде. "Синең өчен нәрсә эшләвемне телисең?" дип сорады аннан Гайсә. "Остаз, күзләрем күрсен иде", диде сукыр кеше. "Бар, сине ышануың савыктырды", диде Гайсә. Ул шунда ук күрә башлады һәм Гайсәгә ияреп китте. Элек сукырлар турында хәзерге вакыттагы кебек хөкүмәт тә кайгыртмаган, гарипләр өчен пенсияләр дә булмаган, аларны җыеп укытмаганнар, махсус берәр эшкә дә өйрәтмәгәннәр. Алар еш кына шулай юл читендә теләнеп утыра торган булганнар. Күзләре күрмәсә дә, сукырның колагы саңгырау булмаган. Һәм ул Гайсәнең үтеп баруы хакында ишетеп: "Давыт улы Гайсә, кызган мине!" дип кычкырган. Нишләп сукыр кеше Гайсәне Давыт улы дип атый? Ул аның Юсуф белән Мәрьямнең улы икәнен белми микән ни? Инҗилдә: "Чөнки Юсуф Давыт нәселеннән иде" дип укыйбыз. Әгәр шәҗәрәгә карасак, күрәбез: Давыт Гайсәнең борынгы ерак бабасы. Нишләп соң сукыр Гайсәне борынгы ерак бабасының исеме белән бәйләп Давыт улы дип атый? Бу сүзләр Аллаһының Давытка биргән вәгъдәсе белән бәйле. Иремия китабында Давыт нәселеннән тақва бер үсенте үсеп чыгар дип язылган. Давыт нәселеннән тақва бер үсенте — бу Гайсә турындагы пәйгамбәрлек. Димәк, сукыр Иремия китабындагы пәйгамбәрлек сүзләрен ишеткән булган. Шуңа күрә ул Гайсәнең кешеләрне гөнаһларыннан коткарырга киләчәк Мәсих икәненә ышанган. Ничек сукыр Гайсәнең нәкъ шушы тақва үсенте Давыт улы икәнен аңлаган? Гайсәнең сөйләгән сүзләре һәм кылган эшләре турында сукыр, димәк, моңарчы ишеткән булган. Чөнки кешенең кемлеге бит аның сөйләгән сүзләре һәм бигрәк тә кылган эшләре аша чагыла. Сукыр аның күк патшалыгы хакында сөйләүче, гөнаһларны калдырып тәүбә итәргә чакыручы бөек пәйгамбәр генә түгел, нәрсә тели, шуны эшли алучы кодрәт иясе Раббы икәнен аңлаган. Сукыр Гайсәдән: "Кызган мине!" дип үтенә. Аның үзен жәлләтәсе килгәнме? "Кызган мине, шәфкать күрсәтче миңа!" дип ялвара ул. Сукыр үзенең кызганыч хәлдә икәнен аңлый. Ул кешеләрнең кызгануын түгел, Гайсәнең кызгануын сорый. Чөнки белә, кешеләрнең кызгануы аңа файда бирмәячәк. Гайсә, ул һәр нәрсәгә кодрәтле Раббы. Ул сүз белән генә кызганып китмәячәк. Аның кызгануы чыннан да файда китерәчәк. Чөнки ул ярдәм итә ала. Ул савыктыра ала. Ул һәр төрле проблеманы хәл итә ала. Кешеләр шунда ук сукырның дәшмәвен таләп итәләр. Нигә алар сукырга дәшмәскә кушалар? Һәркем үзенең проблемасын иң мөһим дип саный бит. Алар мөгаен үзләренең хәлләрен Гайсәгә аңлатырга теләгәннәрдер. Бу сукыр аларга комачаулап кычкыра. Шуңа күрә бәлки: "Тавышланма әле, син генә түгел бит монда. Мин әллә кайчаннан бирле Гайсә артыннан ияреп киләм. Башта ул минем чирне савыктырсын әле", дип уйлаганнардыр бәлки. Сукырның эндәшүен Гайсә әлбәттә ишетә. Ул хәзер дә һәркемнең үзенә эндәшүен ишетә. Кайда гына булса да, кайчан гына булса да, Гайсә туктап безнең хәлне тыңларга әзер.
Безнең зарыбызны тыңлап, хәлебезгә керүче, ярдәм кулын сузарга әзер торучы, безнең турыда тагын шундый берәр кайгыртучы бармы? Гайсә, чакырыгыз аны, ди. Гайсә хәзер дә бик күпләрне үзе янына килергә чакыра. Ул бит һәркемнең мәрхәмәт алуын һәм җаны җәһәннәмнән котылуын бик тели. Шуңа күрә ихлас күңелдән Гайсә һәркемне үзе янына килергә чакыра. Чакырылганнар бик күп, ләкин аларның кайберләре генә Гайсә янына киләләр. Чөнки күпләр һаман үз эшләре белән генә мәшгульләр. Кемдер өйләнеп туй ясарга йөри, кемдер күп уңыш алырга теләп яңа җирләр сатып алып йөри, кемдер сокланырлык йортлар төзү, бизәү белән шөгыльләнә. Бик күпләр чакыруны бөтенләй санга да сукмыйлар. Гайсә аларның иң мөһим проблемаларын шишәр иде. Алар күптән эзләп интеккән бәхетне табарга дөрес юл күрсәтер иде. Ләкин кешеләр проблемаларын үзләре һәм үзләренчә хәл итәргә телиләр. Алар Гайсәнең ярдәменә мохтаҗ түгелләр. Ә мохтаҗлар сукыр бар тимәй кебек сикереп торып, комачаулаган өске киемен тиз генә салып ыргытып, тавыш килгән якка, караңгылыкта, кармаланып булса да йөгерергә әзерләр. Синең өчен нәрсә эшләвемне телисең? Дип сорый аңардан Гайсә. Әлбәттә, сукырның проблемасы аның күзләре күрмәве. Сукыр ялвара, «Остаз, күзләрем күрсен иде!» Күпләр үзләренең яки якыннарының саугыларын, тән тазалыгы алуларын теләп Гайсәгә киләләр. Ләкин саугу алу белән үк Гайсәне калдырып, күбесе рәхмәт тә әйтмичә үз юллары белән китәләр. Саугу, тәнеңнең сәламәт булуы сиңа ни өчен кирәк соң? Саугу сиңа тагын шул ук тән нәфесләре һәм дөнья мәшәкатьләре артыннан гына чабу өчен кирәк булса, җаның өчен синең саугуыңның бер файдасы да юк. Әгәр сауыккач үзеңнең гөнаһлы кәкре юлларыңнан чабуыңны дәвам итсәң, соңыннан сиңа тагын да ныграк таяк төшәчәк. Я булмаса, иң коточкычы, хәлакәтең кинәттән булачак. Котылуга инде бер әмәлең дә калмаячак. Ә сукыр саугу алгач нишләгән? Ул Гайсә артыннан ияреп киткән. Менә иң дөрес карар. Ул шундук аның артыннан ияреп киткән. Чөнки күк патшалыгын табу аңа теләгән һәммә нәрсәсен бирәчәк. Ниндидер танылган табибка да, башка пәйгамбәргә дә ышану түгел, ә Гайсәгә ышануы сукырны сауыктырган. Дин әһелләре өшкөреп сукырның күзләрен ача алмаслар иде. Врачлар операция ясап та аның күзләре күрә торган булмас иде. Кешеләр булдыра алмаганны Гайсә булдыра. Чөнки ул һәр нәрсәне булдыра алучы кодрәтле Раббы. Бик күпләр Гайсәне күрсәләр дә аның кемлеген танымаганнар. Ә бу сукыр күзләре күрмәсә дә Гайсәнең кемлеген күңеле белән таныган. Язмаларны укый алмаса да, бу сукыр гадел хөкем һәм дөреслек урнаштыручы патша киләчәген белгән, аны көткән һәм таныган. Гайсәнең кемлеген хәзерге вакытта бик күпләр беләләр. Мәсәлән, православие динендә дә аны Мессия, Господь, Сын Божий, Спаситель дип атыйлар. Гайсә турында буларны белү бик яхшы һәм дөрес. Ләкин дөрес белем генә кешене тәмуктан коткара аламы? Белем коткара алмый. Бик күп белергә була. Ләкин чын иман гына тәмуктан коткара. Белем белән иман бер-берсе белән ничек бәйле соң? Хак белем ул Аллаһыдан килгән хакыйкать сүзе. Ә ул хакыйкать менә нинди? Кешеләрне гөнаһларыннан коткару өчен Гайсә үлгән һәм үледән терелтелгән. Менә шушы изге хәбәргә ихлас күңелдән ышану
һәр кешедә шын коткаручы иман тудыра. Һәммә кешенең иң зур проблемасы гөнаһ. Гөнаһ һәр кешенең күңел күзләрен сукрайткан, һәр кешенең рухын үтергән. Гөнаһ һәр кешене мәңгелек газап урынына тәмугка сөйри. Ләкин Гайсә кешеләрне гөнаһларыннан азат итәргә Аллаһы тарафыннан җибәрелгән коткаручы. Нәкъ шушы иң мөһим проблемабызны шишу өчен Гайсә күктән килгән дә инде. Гайсә рухи сукырлыктан һәм рухи үлемнән коткаручы бердән-бер кодрәтле зат. Гөнаһ караңгылыгында кармаланып йөрүчеләрнең күзләренә яктылык, йөрәкләренә тормыш бирүче гөнаһсыз Гайсә бүген дә һәр кемне чакыра. Килегез, мин сезнең гөнаһларыгыз кичерелсен өчен үлем хакы түләдем инде. Килегез, минем мәрхәмәтемне кабул итегез. Тормыш алыгыз. Нигә сезгә тәмугка китәргә, ди. Киләсе чыгышымда, Ходай насыйп итсә, Аллаһы өнәмәгән киң юл һәм шул юлдан баручылар турында сөйләргә теләр идем. Үзегезгә һәм якыннарыгызга да Гайсә тәмугтан коткаручы һәм рухи күзләрегезне яктыртучы шын иман бүләк итсен иде. Амин.